Хәзерге вакытта кешеләрне ашамлыкларның бәяләре бик борчый. Хәзер без бер тәҗрибә үткәреп алабыз. Бирелгән ашамлыкларның исемлеге буенча сату алу нокталары буенча йөреп чыгыйк әле. Бүгенге көндә кулланучыларның ирекле чыгымнары өчен куелган бәя түбәнрәк. Мондай очракта сату алучы билгеле инде кибетне сайлый, ышанычлырак. Олы яшьтәге кешеләр бәяләр үзгәрүенә бик сизгер, ләкин алар товарның бәясенә генә түгел, сыйфатка да игътибар итәләр. Шуның өстенә тыйнак кына пенсиядә өлешкә керә. Я не знаю, кто люди как живут, но у нас пенсии не хватает. Оны ошарлыкта түгел. Тошладым мен аны. Банкка кирдиме калды. Кыярын тошладым. Менә шундый нәрсәләр кайталар инде без. Шуларга алабыз инде. Товар бәясе сыйфат белән генә бәйле түгел. Еш кына теге яки бу сәүдә ноктасының башка чыгымнары да моңа тәэсир итә. Ерак авыллардан килгән сатып алучылар арзанрак кибет табу өмете белән район үзәгенә килә. Инде нигә бер генә киләбез бу кибетләргә, районга. Безнең авылыбызда бар. Әйберләрне монда арзанрак дип монда кирәбез инде. Бер кайтканда артып кайталар, бер кайтканда кимеп кайталар. Без аны үзебез аңлап җиткермибез. Сатып алучылар бәяләрне яхшырак күзәтә башлады. Күпләр үзләре сатып алган товарларның бер өлеше шактый кыйммәтләнде дип билгеләп үтә. Шуннан чыгып күпләрне кулланучылар корзинының ассортименты үзгәрде. На 1000 я могла не знать сколько взять. Элегрәк 1000 сумга күп азык-төлек сатып ала идем. Хәзер акчаны азрак тотарга туры килә. Ит һәм балык бәясе артты. Йомгаклау таблицасында товарларның позицияләре бер үк төрле параметрлар белән чагыштырылды. Килограммы, күләме, шулай ук барлык сәүдә нокталарында булган бәяләр. Безнең исемлектәге ашамлыклар җыелмасы башка кибетләргә караганда бюджет челтәр кибетендә арзангарак чыкты. Яшел маркер белән билгеләнгән ашамлыклар иң арзан бәяне күрсәтә. Сатып алучы кибет сайлаганда кесе калынлыгына һәм товарның сыйфатына төп игътибарны юнәлтә. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.